1 сентябрь. Маша йоклый. Аңа торырга вакыт. Кызым тор. Мәктәпкә барырга кирәк. Бүген бит 1 сентябрь. Кызым тор. Кызым тор. 1 сентябрь. Мәктәпкә кирәк барырга. Кызым тор. Кызым тор. Мәктәпкә барырга кирәк. Мин сиңа тәмле ботка пешердем. Тәмле. Кызым тор. Мин сиңа алма алып килдем. Кызыл, матур, тәмле. Һәм яңа курчак. Маша, матурә тор. Мин сынап конфетлар алып килдем. Маша, тор. Маша, тор. Мин клоун. Фокуслар күрсәтәм.